Эфирда Татарстан яңалыклары чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстанда быелның 2нче яртыйлыгына газета журналларга язылу кампаниясе ахырына якынлашып килә. Бу өлкәдәге кайбер проблемалар турында сөйләшү өчен без бүген студияга Татмедиа акционерлык җәмгыятенең пиар директоры Ләйсән Сафинаны чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен журналист Миңназыйм Сәфәров алып бара. Хәерле көн, Ләйсән ханым. Исәнмесез, хәерле көннәр. Безнең милләт Россиядә элегелектән иң күп укучылардан саналды. Россия төбәкләреннән. Бу хәл бүгендә шул килеш кала бирәме, әллә замана үзгәрешләр кертеме? Әгәр дә без җанисәп нәтиҗәләренә карасак, без әле һаман да укый торган милләт, чөнки без югары уку йортларына керү буенча алдынгылар рәтендә һәм укуны ташламыйбыз дигән шундый фикердә калам. Икенче сорау Миңназыйм абый, татар телендә укучы буындагы вәкилләр саны кимиме, әллә артамы дигән сорауга җавап эзләгәндә, әлбәттә кими. Кызганыч, ләкин чынбарлыкны ничек бар шулай кабул итәргә кирәк, ләкин без татар телендә укучылар саны бүгенге көндә яшьләр һәм балалар арасында арта дип бик үк мактана алмыйбыз. Совет чорындагы күп нәрсәләрне югалттык, шуларның берсе татар матбугатын татарлар яшәгән бөтен төбәкләргә илтеп җиткерү проблемасы килеп басты, әйме? Ул электән булды. Хәзер инде без элеккеге совет чоры илләрен турында күз алдына китермибез, аларны искә дә алмыйбыз. Россия төбәгендә теләсә кайсы төбәктә татар матбугатына язылу мөмкинлеге бармы бүген? Барлык төбәкләрдә дә түгел. Менә сез әйткән совет чоры кешеләре күп кенә очракта килеп, мисал өчен шул Сөембикә журналының йөзләгән мең тираж белән бөтен Советлар Союзында таралуын сөйлиләр. Шоян журналын алы яшьтәге бөтен кеше белә. Кайсы регионга барма, кайсы як журналистлары белән аралашма, ва журнал Скорпион, Шоян дип тотыналар. Ул вакытта чыннан да татар матбугатының бик киң җәелеп, рәхәтләнеп эшләгән чоры вакыты булган. Алар 90нчы елларда шундый зур bir şeşek atу чоры булды. Бүгенге көндә усул пәнәгә, ләкин әйтергә кирәк, Татмедиадан кала әле бит башка матбугат чаралары да бар, бигрәк тә менә шәхси матбугат. Аны бик рәхәтләндереп алып укыйлар. Укымыйлар дип әйтә алмыйм, чөнки менә хәтта миңа квитанциялар тотып килгән алы яшьтәге кешеләр арасында күп очракта Ирек мәйданы, Сиражи сүзе һәм башка газеталар барысы да очрый. Һәм шуңа күрә татар ул укуын дәвам итми, ләкин күп кенә Россия регионнарында татар матбугатын, мәсәлән, шул журналларны яздырабыз дисәләр, алар бик күп проблемаларга тары, чөнки гади генә ул регионга барып җитмәскә мөмкин. Бу инде почта хезмәте аны алып барып җиткезә алмый. Без шуңа күрә бүгенге көндә барлык маркетплейсларда без бит инде хәзер ияләштек, һәрбер йортта диярлек миндә булса бер маркетплейсның пункт выдачи бар. Шунда алып барып җиткерә торган шундый системага күчтек. Һәм менә читтә яшәүче татарлар нигездә менә шушы система белән куллана, чөнки шул Сөембикә журналын, я булмаса Татарстан журналын, Шоянны, Ялкынны укыйсы килгән һәм балаларына, оныкларына алдыртасы килгән кешеләрнең шундый мөмкинлеге бар. Шуңа күрә әгәр кемдә кем хәтле белмәгән икән, аны белеп калыгыз, менә шундый мөмкинлек бар. Газеталарга язучыларга тырышучылар күп инде ул, әйме? Шуңа тырышучылар. Инде хәтерем ялгышмаса 2023 елга газеталар үлә дигән фараз да язып чыктылар, китапта бар иде, хәтерләсәгез. Инде безнең татарда бер матур әйтем бар, үләм дигән үлмәгән, китәм дигән китмәгән дигән, әйме? Китмәскә язсын. Бу быелгы ярты еллыкка язылуның соңгы көннәре бугай. Шул искә төшерсәгез тагын укыйм дигән кешеләр өчен. Әйе, декаданың соңгы көннәре, ягъни әле льгота белән бераз гына язылу мөмкинлеге бар, 13%-ка хәтле. Һәм гомумән әле менә теге подписная кампания бетәдә шуның белән туктый түгел. Әгәр дә кешенең укыйсы килә икән, ул мәсәлән киләсе ярты еллыкка 1-2 айга булса да языла ала, мәсәлән августтан түгел, сентябрь, октябрь, ноябрь айларына. Һәм әйтергә кирәк, җәй көн эшеннән дә менә язылучылар саны бераз гына кимеп китә. Бу беренче чиратта укытучылар укыту сезоны тәмамлану белән бәйле, чөнки укытучылар алар һәр вакытта да укый һәм газета журналлар алдыра. Ул вакытта алар инде җәйге ялларга китеп, азгына теге үй эшләре, гаилә эшләре, бакча эшләре белән пауза булып ала. Шуңа күрә ул нормаль процесс, ләкин менә яңадан берничә айга да язылырга мөмкин, һәм шуңа күрә тираж саны ул һәр вакытта да менә шулай яраклаша. Язылучыларга карап
без бик яхшы аңлыйбыз, кемдер мәсәлән декабрь сонында актыкка айда гына язылырга мөмкин. Алайда теге тулайым ярты еллыкка гына язылырга мөмкин дигән фикер, ялгыш фикер яшәмәсен. Аерым айларга да язылырга мөмкин була һәм алдырып укырга кирәк. Шуннан да газета журналларның яшәве аның һәр кайсыбызның үзебездән тора име. Әгәр дә син бүген яздырмыйсың икән, син бүген укымыйсың икән, димәк, син аңа өлеш керттең дигән сүз аңа име. Нәрсә диләр әле, укымаганнар өстеннән һәр вакытта укыганнар идарә итәчәк. Шуны насак кирәк иде. Шулай гына булсын һәм башкага күчмәсен иде. Амин, шулай ышанып калыйк. Исәнлектә күрешик. Рәхмәт ясын.